күптәннән тырнап килде инде әнигә соң безнең айваныбызның җыры юк дигән сорау. Безнең хөрмәтле Әлмир Мидхәтовна инде күптәннән, Әлмир Мидхәтовна күптәннән инде бу сүзне күтәргән иде Рәдиф. Әйдә языйк, булдырыйк ул җырны дип. Инде аңа унлап кына ел бар. Үземнең сансызлыгым аркасында булгандырмы, кыюсызлыгым аркасында булгандырмы, гел менә шушы эш кичектерелеп килде. Инде менә Арча хәбәрләре газетасы шундый проект игълан иткәннән соң безнең авылыбызның активистлары күтәрелде. Ул Әлмир Мидхәтовна, Гөлзилә апа һәм Румия апа эш яклап, менә уртага мине алып, шундый фикерне әйтеп, миңа уйларга да, суларга да ход калмады. Һәм инде мин кыюсызланып кына менә шушы эшкә алындым, шигырьнең сүзләрен язу эшенә. Бик борчылдым. Бер көн, ике көн яздык, сыздык һәм ниһаять инде менә мин аның соңгы вариантын аларга тәкъдим иттем. Алар бик яратып кабул итте бу җырны. Мине үсендергәннәрдерме, яраттылар. Һәм инде икенче мәсьәлә җырга көй язу мәсьәләсе килеп басты. Тагын ишәүләшеп менә шушы авылыбызның хөрмәтле апайлары миңа карап торалар. Юк, инде мин әйтәм апайлар, мин көй яза алмыйм, мин әйтәм, мин көй язмыйм, булдыра алмыйм дип әйттем. Нишлиде соң ди Румия апа? Менә мин әйтәм, минем бик якын дустым, иҗатташ дустым Нәзир Фәхретдинов бар, мин әйтәм, Арчада сәнгать мәктәбендә аны белмәгән кеше юк. Аның үзенең ансамбле, шул ансамбль кызларына ул җырлар яза. Дигәч, менә Нәзир Фәхретдиновка чыктык. Нәзир бер сүзсез ризалашты һәм менә шушы җырның көен иҗат итте. Яңадан уртага салып шушы җырны тыңлады. Бик яратып кабул иттеләр, бик яраттылар авылдашлар, апайлар. Һәм өченче мәсьәлә килеп туды инде аранжировка. Аранжировкасыз тагын булмый. Нишләтәбез? Нәзир Фәхретдиновка мөрәҗәгать иттек тә ул үзенең дусты менә Илфат Шайх дигән җегеткә әйтеп, мин аңа шалтыратып, ул шушы эшкә алынып, бик матур итеп шушы җырны иҗат иттек. Ничек булыр? Бик дулкынланабыз. Бүген безнең җирлектә, безнең авылда шушы Айваным дигән җырның туган көне дуслар. Һәм инде мин форсаттан файдаланып, менә шушы проектның идея авторы Исрафил Рахматуллович, сезгә бик зур рәхмәтләремне җиткерәм. Әле менә шушы проектны игълан итмәгән булсагыз, без әле һаман да шул тартылып, сузылып йөргән булыр идек. Һәм форсаттан файдаланып, менә Әлмир Мидхәтовнага, Гөлзилә апага, Румия апага, Нәзир Фәхретдиновка, барча авылдашларыма, райондашларыма рәхмәтемне белдерәм һәм аларны хөрмәтләп, көчле алкышларыбызны ирештергәләр. Рәдиф исмәгыйль сүзләре Нәзир Фәхретдинов, көе Айваным.
Şulay tuğamız dünyalı en mağdur gülüp Radif İsmailov. Mana shulay sheshaklar berib, meni usendirib yurtdilar indalar. Bek zo'r rahmat har barchamizga va jadla maqtul bo'lsin har tomlarimiz. Rahmat. Radif bir minutlarına turibdir. Buna bu bizning Radifimiz endi biz bunun bilan ömürge g'ururlanib shushilaytib yashaymiz endi. Sen bizni mung'layding Radif. Sen bizning ovulimizni jirlayding. Bek zo'r rahmat senga. Senga gailangda baxt, shodlik, tegizlik, balalaringning rohatini ko'rib, ömürge bizning bilan ayvan için yaşap, şuşlaytıp birgelek yaşayıp, bek zo'r rahmat senga. Nişadır. Bana bit mikrofon. Aliyari ayvanlıqın ahırdan qaldırğanmız ekan. Ben de olurlar. Min bana şın ko'ngildan İsrafil Rahmatov nechik bu proyektni o'ylab topib, nechik Arshar rayonidan chiqardingiz, nechik shuni Radif Tilali, nechik shuni bilan aytib turadi. Mana shu huquqdan, mana u har birovning o'zining millatparvari, o'zining mana shunday shin deb ovulni yaratadigan, gidomi turgan, ovulga birikkan shunday kishilar bo'ladi. Biz bu konsertni tam bir qavatlarga o'ylab turamiz hali. Молодец. Allah bilsin. Allah rahmet olsun İsrafil Rahmatullahi. Ulu rayon gazetine. Redik'te Allah rahmet olsun. Biraz şunu olmadı. Vay vay diyen vay konuşmalarında. Bir kurdak beklemekte. Konser işlemeklara iskitmiş. Samый patriotlar kalıp kara oturasız yine. Bir sürü rahmet bizden hayvanımızdan sorumlular. Veya bir gelin. Ay rahmat. Avul şirliklerinin konsertlerini boşlamışa bulmaz. Allah'ı buyursa, bana İsrafil Rahmatovich